Давай, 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 тагы, тагы, тагы бер. Hop! Hop! Tалы, талы, талы бегеп тора. Уйна, уйна. Илгиз абый килде. Сәлам, Илгиз абый, сәлам. Безнең главный тренер бу. Основной, основной. Хоккей. Главный, основной. Кадерле гармунчы дуслар, менә монда Афры районыннан гармунчы дуслар җыелган. Нигә җыелганны хәзер әйтеп китәм мин. Менә Гармунчы дус каналы килеп чыкты бит инде, бер яшь тулды Гармунчы дус каналына. Гармунчы дус каналы бер ел эчендә күп кенә гармунчыларны без төшердек, бардык, күпләренә барып җитәлмәдек. Менә иң беренче кеше башланып китүдә мин санайым Абдрахманов, Абдрахманов Абдулла абыны, Абдулла абыны. Ничек булганын сөйләп китәм тиз генә. Мин авылга кайттым, Бурла авылына утырам, өч гармун утыра, биш гармун утыра. Хәер булып китте, гармунда уйнап утыра, эх, гармунчы дуслар, кая булсын дим. Абыйларым ниләр искә төшеп. Тукта, Абдулла абыйга барып киләйем әле. Утырдым да машина белән гармунны алдым да киттем. Барып туктадым, тукаладым. Керегез, нишләп торасыз анда, ди берәү. Менә чаңгыда гына йөреп кергән идем, ди икән. Абдулла абый, әйтәм, гармунда уйнап күрсәтмәйсеңме, әйтәм, төшереп алырга сине, әйтәм. Төшерәсе килгән иде. Була ул ди. Менә белер белмәс икәүләп 6 сәгать бу килдек инде Абдулла абый белән. Менә аңа зур рәхмәтне әйтәсем килә. Ул юк, бар кайтып китегез, булмай дип әйтсә, без шушында җыелмаган да булыр идек. Шуннан китте, кызык булып китте дә киттем, давай авылга. Киттем Рәүф абыйга, ул да юк димәде. Менә аннан барып чыктым Хамзин Наил абыйга, Ишембай ягында йөрде, Наил абыйга әйттем. Наил абыйга зур рәхмәт. Наил абый авырып тора ди, менә күреп торам, мендәре ята ди караватта. Кер инем ди, кер ди, берәй нәмәсе чыгарырбыз ди. Балконнан ике гармун тартып чыгарып, матур-матур көйләр уйнап, Наил абый белән. Аны төшерергә туры килде. Менә даже шулай китте дә китте, үзеннән үзе килеп тора. Менә шуңа бер яшь тулгач, бер яшь тулды, 21 январьда шушы төшергәнне берәр төшер эшләргә кирәк бит инде. Минем Якты Күл авылында Галим Флүр тора, бер авыл, бер комнатада яшәдек. Инженер, механик ул, мехфакта укыдык. Аның малае тоже мехфак беткән. Айдар Флүрович була инде, Галим. Бу шушы ниләрдә телефоннарда беләм. Айдар туганым шуны бер энемә эшләп, шуны салып булмай, бөтенесе күрсен, Габдулла абыйны дигән идем. Бара булды Фәрит абый, шуннан эшләп, шушы ниләрне китереп чыгар. Менә аңа зур рәхмәтне белдерәбез. Айдар әле укып йөри, диплом ала әле, мин аны чакырган инде, бүгенме, иртәгәме диплом ала. Шушы ниләрне төшерергә эшләп, өйрәтеп, нитеп, менә технический ниләре аныкы. Әле менә төшерә торган бер запаска телефонын да биреп җибәрде. Бөтенебезне төшереп алып килә, эшләп куйрыбыз дип. Менә бөтен 21 январьда шуны эшләп салган Габдулла абыйны китте дә китте инде. Менә шуңа без аны 21 январьны Гармунчы дус каналының туган көне дип санарга була. Сез ризамы шуңа? Гармунчы дус каналы. Ул мин генә түгел, бу Аю Аюханов та түгел, бу сез дә бөтенегез керәсез. Шулай булгач, менә 21 январь Туган көне була, елда очрашабыз инде менә хәзер сезгә. 21 январьга берсенә дә бер нәмә обещать итмәгез. Алла бирсә. Алла бирсә. Бер сәбәп булыр, әй бит, очрашу. Булсын. Ана аю аюхан туган көне. Сәбәбе дә булыр. Кемдер туа, кемдер үлә. Менә кыскача гына сөйләгән ниләр Сүзләр шул, может, яхшы сөйләдемме, начар сөйләдемме? Ачуланмасыз. Шуннан икенчедән безнең менә һәрберебезнең идея, һәрберебез сөйләйбез, теләкләр теләйбез инде. Сәбәп менә шул гармунчыбыз каналының бер яше. Шуннан анада язып куясыз инде менә мин Харисов Рафис Исмәгыйль улы килдем. Сез, сез историядә каласыз. Монда адым катарда белмәгәннәр булсын монда. Сез беренчеләр. Аны җыюлары кыен бу кадәр кешене. Да, да, да. Хәниф абыйны менә мин аңлыйм хәзер. Башладыкмы мәҗлесне? Олы кешеләрне башлайбыз инде. И, тагы бер ни генә әйтәсем килә. Ну, бит инде звонить иттем. Гафур районында читтә булган ниләргә дә звонить иттем, гармонist, гармунчыларга. Менә безне укыткан, трактор автомобиле укыткан, мехфакта укыткан Махмутов Равил Якуповичка звонить иттем. Эх, килер идем менә, ди, Төркиядәрәк менә авырып торам, ну, ди инде, япь-яшь ул Равил Якупович, оптимист. Үтәкнеке. Ай, 80 ана Габдулла абый нык белә. Күп сәламнәрен әйтте, күп сәламнәрен әйтте. Менә, особенно Габдулла абыйга, бөтенегезне дә белә ул. Наил абыйны да белә, бөтенесен белә. Шуннан икенчесе, аны беләсез, әйтергә куштылар, шуңа әйтәм. Икенчесе Ягафаров Флюр Самигулович, Рафис абыйны точно белә. Кайнар сәламен җибәрде. Гафаров. Ул да килергә ие. Нинди больницада ди, профилактическийда гына ди. Җәйгә обязательно киләбез диделәр. Гафаров. Гафаров. Гафаров дидем. Тайм. Ялгыз каен. Ялгыз каеннан ул Уфада тора. Әйе. Ул Гафаров бит, Гафаров түгел, Гафаров. Гафаров. Яңгулыш Гафаров диде. Гафаров. Гафаров, Гафаров. Яңгулыш әйтсәм, Гафаров. Гафаров дөрес. Первый секретарь райкома комсомола. Биш комсомоллар эш белә инде. Әйе, мин комсомолда чыккан кеше бит. Менә хәзер, әйбәт, мин Үземнең сүзне сөйләп беттем. Менә Аю Аюхановка да бирәйек әле сүзне. Бу директоры гармунчы Рустама, безнең директор ул. Килештергән, молодец. Талларда, тал береше, тал береше, тал береше, талларда. Сандугачым әйтеп сайра, сандугайларда. Сандугачым әйтеп сайра, сөйгән ярым байларда. Бу Рәүф абый кебек җырлай. Башларым үсеп китеп. Часыңмы кипте инде күлләрең, Сандугачым, очасыңмы кипте инде күлләрең, Синең янга барып кайта һәр көнне күңелләрем. Синең янга барып кайта һәр көнне күңелләрем. Ат, булды, менә хәзер бер әзрәк шунда булган ниләрне, шәйләрне эчеп куйыйк та, сүзне Абдуллага бирербез. Шәйләр. Анда егетләр молодцы, менә организациягә, менә шундый Фәриткә инде йөгереп йөргән өчен. Да, да. Фәриткә самый главный менә. Без Фәрит исламга сугып барыбыз да җыелышканбыз. Ат молодец сен. Кадерле гармунчы дуслар, менә чак кына капкалап алдык. Әзрәк кызыклар сөйләп алдык. Ансы төшермәй генә. Рафис абый искә төшә, төшермәй дигән. Съемкасыз гына. Хәзер сүзне бирәбез. Гармунчы дусның иң өлкән гармунчы дусты и иң беренче гармунчы дусты Бурла авылы Гафури районы Абдрахманов Габдулла абыйга Шәфик улына. Габдулла абый, сезгә сүз. Фәрит чакыруыгызга, мондай мероприятиене оештыруыгызга зур рәхмәт әйтәсе килә. Менә дус-ишләр, гармунчылар, элек бергә эшләгән иптәшләр сирәкләп очрашабыз. Бу бик яхшы очрашу дип атала. Монда әле без әз генәбез, җәйләрен җыелганда анда күпкә җыелабыз. Рәхмәт монда мероприятиене оештыруга. Ну, гармунчының, музыкантның аермасы шунда рядовой халыктан. Сез барыгыз да укыган, күргән, белгән кешеләр, аның баш мие совсем икенче расклады ума. Акыл, баш төзелеш совсем икенче. Югары, югары дәрәҗәдә дип әйтәсе килә. Кыскасы, аны күп язалар инде белгечләр. Телефон тутырып, телевизор тутырып. Дальше нәрсә була инде? Ну, гармунчы, ничек гармунчы булсын диләр бит инде. 53 елны мин 7 класста укыганда, абыем, зур абыем Польшада анда эшкә җибәргәннәр, кайсы Мәскәүдән гармун алып кайтты, ике рәтле хромка. 53 елны мин 7 класста укыйм. И мин алдым да уйный башладым. Минем бөтен аптыравым, шуңарда гомер буе аптырайым, менә күктән, күктән бирелгән сәләттер дип уйлыйм. Шуннан 53 елны алдым да уже армиягә озатабыз, урам тутырып, Бурла урамын. Уйна, мин гармунда уйнап, элек монда кемнәр белә элек армиягә озатканны. Урам тутырып озаталар. Хәзер генә баша утырталар, озаталар. Шуннан шул вакытта көзгелектә инде бу уже мин сигездә укый башлагач, школда иптәшем инде җидедә укый башлый. Моны малай гармония белән булды дип аптырап калган. Шул язмасы, шул сүзләре минем гел истә инде. То есть шул вакыттан ук мин бөтен мәҗлесләрне, бөтен җирне алып барадыр идем. Укытучылардан сорайлар рөхсәт, әнкәйдән рөхсәт сорап, бөтен мәҗлесләрдә йөрдем. Менә сугыштан соң бит исән кайтканнар әле бат куеп, анда бүген монда, иртәгә тегендә менә шулай. Бөтен шатлык, шатлык бит инде исән кайтып. Бөтен авылның шатлыгы. Бөтен авыл. Суган булса, суйсалар бәйрәм, бөтен авыл җыела, өй тула. И ул бара, мин баралар, бөтен мәҗлесне алып барам. Ну, анда алар тарталар, эчәләр. Тын алып булмай төтеннән. Эчәләр, эчәләр, чүтен сугышмайлар. Бу сугышканнар да булгандыр инде. Не? Мин дә күрә алмаучы, отвращение. Мин дә шунда тугандырдым. Гомер итеп бер папирос капмадым. И бер исергәнче эчкән номер хәтерләсеңме юкмы берәй исерүче дакканы? Без аның белән бер һәвестә. Шәл. Дальше нәрсә була? И шуннан бирле менә хәзер 72 ел гармунны кулдан төшергәнем юк. Көн саен бер-ике сәгать гармунда уйныйм, рәхәтләнеп уйныйм. И Бер үзең генә булсаң да уйнап аласың. Шушыны ук, Шушыны ук теләйм бөтен сезләргә, бөтен яшьләргә, бала-чагаларга. Ну, минем дүрт улым, бер кызым бар, улларым барсы да уйный. Менә 75 елны каяндыр бәла үзәгендә эшләп кайтып килгәндә, Салаватта тукталган бер гармун тора. Теге ни ягы? Кавказ. Көньяк. Кавказ дидең. Гармунчыларының инде бар бала теге әрмәннәр уйнаганы бу ягы нидә аккордеон дигән бар. Бу ягы совсем икенче күргән бардыр бездә. Шуны Илгизгә просто гармун тавышын өйрәнә торсын дип алып кайтып бирдем. Улым бишенче класста укыды. Шуннан соң ул өйрәнеп китте, хәзер бөтен мәҗлесен ул алып бара. Миңа оят хәзер мәҗлескә йөрергә. 85 яшь. 86 яшь. Хәзер ул рәхәтләнеп йөри, затон. И, не, шунысы бар тагы. Авылда юк гармунчылар, юк. Менә әле, әле һаман клубта әбиемнәр, минем бер 15 әбием бар, шуларны җырлатам, биетәм дигән шикелле. И хәзер үзем гармун күтәреп йөри алмай башлагач, бер әби килеп ала гармун өйдән күтәреп, шуна уйнап беткәч, мине озата килә гармун күтәреп. Бәләкәй сана белән. Бәләкәй сана белән түгел. Мин атаем ул. Ул мине гармунны күтәреп, мине озата килә. Рәхәтләнеп яшәйбез. 86 ел белән бара. Итак, кыскасы, Менә бу бергә аралашып йөрү ул нык файда бирә. Хәтта бүген иртә моны яктан барсаң юлың, кайтканда теге ягыннан кайтырга куша белгечләр. Баш эшләтергә тырышалар. Баш гармунчының башы эшләй, балаларыгызны өйрәтегез, үзегез дә нык итеп өйрәнегез. Рафис теге аена бер елына ике гармун тотып гармунчы булып булмай. Мары син соң түгел әле. Көндә тот. Кайту белән башлайсың. Инде гармун алырга кирәк. Гармун да юк әле, барып алам иртәгә өстәлендә. Вот именно. Менә бүген Наил гармуны охшай Наил. Миңа сатса, хәзер барып алам. Сатмаем ди. Минем гармуным тузды. Гармонист гармун саткасын сөйләп торган инде, ул гармонист түгел. Заказ белән сатып алган идем. Аны урларга гына кирәк. Ә? Урларга гына кирәк, аны сат. Фәнир абый, син этле котыртып утырма. Шуны кыскасы. Урларга ди. Сөйләшмәсен әле олы кеше матур дип сөйли. Ну, нәрсә инде? Тик утырмыйсың. Уйнар өчен бит көндә уйнарга кирәк. Беләсең бит. Менә син йөгерүче икәнсең, көндә йөгермәсәң, син йөгерүче түгел. Шуны кебек инде гармунда биюче икән, көндә биемәсәң, биюче түгел. Бу закон, природа. Шул инде гармунчы дөнья рәхәте, гармунчы булу. Рәхмәт барыгызга да. Гармунчы дус каналына. Гармонист. Бурлыда әле куйма. Юк, алып баручы ике-өч кенә кеше. Хөсәен абый бәләкәчә әтисе клубта уйнады. Укытучы. Әз генә инде ул. Не, Фәритнең әтисе. Шуннан Әхмәт абый бар. Шуннан миннән дә Михат абый бар Имән урамда. Син белмәйсеңдер дә әле. Сиңа Габдыха уйнаган әйбер. Кайсы Габдыха? Чатыр Габдыха дип. Шаймардан. Кыл аны бит гармунчы белән биетергә кирәк, җырлатырга кирәк. Шаймардан Кем биетә? Биюче, биетүче бар инде, юк. Саранский гармунчыга Кыскасы, тартып тора, менә бүгенге көндә Бурыйда гармунчы юк. Рәүфне уйнап, уйнап биеп буламы? Биеп, менә хәзер биергә торырсың. Давай уйнайын бийсең. Тагын бер салып бирә шуны. Габдулла абый, безнең традиция инде бер матур көеңне уйнайсың хәзер. Давай, менә. Тотып алмайсың. Менә сүзне Габдулла абый сөйләп бетте. Габдулла абый, давай гармуныңда уйнап, котлап, менә Гармунчы дус каналына да бер сүз әйтергә бер яшь. Синең заслугың монда зур. Әгәр дә син булмай дип әйтсәң, мин кайтып киткән булыр идем. Гармунчы дус та булмас иде. Кайтырга түгел, гармунчы булыгыз дим бит бөтенесенә дә. Гармунчы булыгыз. Ярам, мин үткен хәр 72 ел уйнайм менә Сарман көен, үзебезнең борынгы татар көен. Шуны уйнап җиттерәйм әле. Музыкаль бүләк Гармунчы дус каналына. Ай, рәхмәт! Гармунчы дус карагансың, иң беренче гармунчы дусты 86 яшьлек Габдулла абый Габдрахманов. Зур рәхмәт, Габдулла абый. Элекке борынгы татар көйләре инде. Шуңа җырлап үстек. Yerine җиткереп уйный, молодец. Вообще. Бик матур бүләк булды, рәхмәт зур Кемдә итеп. уйнаганың күренеп тора. Абдулла абый, уйнадың, рәхмәт, зур матур көйләр. Менә без традиция эшләргә уйладык бит инде. Шушы булганны менә шушы нигә язып куялы, кыен булса да чыгып. Син япь-яшь кеше бит, иң яшь кеше. Аның исеме бар. Нигә дип әйтмәйм. Яр, Барышың бармы соң? бар бар, ручка да бар. Анда, фломастер. Менә шуннан фотоңны шунда куябыз. Ярар. Яшел белән яз. Менә монда, менә шушы тирәгә яз, матур итеп кенә. Ада. Менә менә. Абдурахманов дигәндә под- Абдурахманов Габдулла бит исәнлек теләйм дин. Гармунчы дус каналына нәрсә теләйсең? Абдулла, Бурла авылы дисәң дә була. Иң беренче гармунчы дус дин. Беренче дин дә гармунчы дус дин беренче. Гармунчы дус. Рәхмәт. Дигән. Рәхмәт. Ай, ай, о, менә, о. Зур рәхмәт, Габдулла абый, зур рәхмәт. Яшьләр давай гармунчы булыгыз. Рәхәтләнеп яшәгез. Рәхмәт зур итеп. Әйт берәр җырны, давай. Нинди? Әйдәгез әле, менә гармунчы дус каналында күпме төшереп Күбәләкне бер йырлаган булмады. Бергәләп күбәләкне йырлап алыйк әле. Күбәләк гөлләргә кунса гөлләр тибрәлә микән? Күбәләк гөлләргә кунса гөлләр тибрәлә микән? Ул да мине сагынганда күбәләгем күбәләгем асыл кошым сандугачым җырлап җибәрә микән? Ул да мине сагынганда күбәләгем түгәрәгем асыл кошым сандугачым җырлап җибәрә микән? Тау астында, тау астында салкын чишмә күбәләк. Тау астында, тау астында салкын чишмә күбәләк. Очып барып күрер идем күбәләгем күбәләк. Асыл кошым сандугач. Әгәр булсам күбәләк, очып барып күрер идем күбәләгем күбәләк. Асыл кошым сандугач. Эх, гармунчы дуслар! Молодец. Бик әйбәт булып калды бу. Ай шәп булып калды. А тавырын мәллә. Сүзне Шарипов Рауф абыйга бирәбез. Габдулгани улымы син, Гани гына улымы? Габделгани. Мөхәммәт Ганиевич. Мөхәммәт Ганиевич. Матур гына сөйлә. Рауф Бу абыйга бик серьезный кеше инде ул, серьезный. серьезный. Матур гына сөйләде диләр ул. Менә миңа оят инде. Олы кешеләр сөйләп беткәннән соң егет. Теге матур сүзләр сөйләп беткәннән соң юк барсы сөйләп утыралар. Сиңа аламаса гына калды. Сөйлә, сөйлә. Менә мин дә шуны әйтергә Абдулла бажа. Аламаса ди, шушы алама сүзләрдән чыгып, бөтен кеше бит анализ ясап, үзенә матур сүзләр тапкан. Вот шуны онытырга ярамый. Шунысы без менә барыбыз да матур, беребез дә бер төрле түгел. И дөньяда бер төрле түгел. Шулай бит. Бармаклар кебек. Әйе. Менә бер кеше гармушка булгач, гармушка турында сүз баргач, әле бит инде бер төрле бер төрле уйный. Кайбер кеше сулака кулда да уйный. Менә, тамам. Андыйлар да бар. Аны Ходай биргән. Менә без барыбыз да җыелган, без Ходай балалары. Ходай балалары. Бер кем дә, менә син теге малайны сугып, тукып бит инде гармушкада уйнатырга әйтә. Ул вакыт әллә каян төртсә дә ул гармушкада уйнамай. Ул менә сүзне теге матур итеп сөйләгәч инде минем внук бар, Илдарның малае. Әле баянда тыкылдатып уйный. Бер көнне кайтканнар менә после Нового года инде кайтканнар. Мин дә уйнаган булам инде үземнең гармушкада. Бу да уйнап тора баянда. Картатай ты неправильно играешь ди. Менә шушыннан аңлайсың инде үзеңнең картайганын. Бу Илдарның малаемы? Әй, Илдарның малае. Менә шуннан аңлайсың инде үзеңнең картайганын. Илдарның малае үзе гармунда уйныймы? Хәзер мин әйтәм, уйлап карыйм да, мин әйтәм, мин шушы хәлдә яшькә җиттем бит инде, бәләкәй генә булса да 75 яшькә җитеп барам. Шуннан соң әйтәм, тагын бер ике елдан бу малайга нәмә дип әйтергә можешь, син моны нотаны тотмадың дип әйтергә. Внуктан замечание алгач. Әй, уйлап карап, миңа придется әнә шул теге элек бит инде агач карават була торган иде. Ана теге теге башы сыгып тора иде ми эшендә. Шуңа тотынып кына утырырга туры килә. Шуны шикелле егетләр сезгә молодец әйбәт. Менә шушыны организовать итеп, и соңга сугып килгәнегездә мин дә тавашат әйбәт. Как будто бөтен менә үземнең йөрегән егетләрне, дусларны күргән кебек хис итәм. Сезгә зур итеп рәхмәт. Ну, теге уйнагач, бар да уйнагач, мин дә берәй көй килеп чыкса, уйнап карайм инде. Да, без Ой, молодец, Рәүф, сүзләреңә. Сөйләп өйрәнгән бит инде. Эшләргә өйрәнмәсә Мин дә. урманда йөрдем бит 25 ел. Алай түгел. 25 ел йөрдем. Шуннан соң теге пенсия алуга барган бит инде, синең бер елың тулмай бит ди. Ах, үзебезнең Рәүф абый! Ай, рәхмәт, бишле, бишле. Уйнагач, уйнасын әле матур итеп. Яңгырап торсын бөтен авылга. Дөрес, дөрес. Теге әйткәннәр бит, килсен әле, биетеп китсен әле. Шунысы биетеп килмәгән кешегә нигә сакрасың инде аны? Да, да. Молодец, бажа. Шулай иелеп, бөгелеп, сыгылып уйнаганың истә калачак. Моны әйтмәсәң, моңы чыкмый аны. Уйна инде тагы берне. Ой, рәхмәт, бишле. Менә без яшь чакта Молодец, молодец. армиягә шулай озата торган идек. Рәүф абый, син Габдулла абый озаттымы Рәүф абый, сине? синең җырың бар ё, бер аны син генә Китиннән җырлайсың. аны безне бит инде озак утыра кирәк. Юк, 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 шуны гына уйный алсаң. шәп булыр. Хәер, онытканмын инде мин. Юк, аны. юк. Шушымы? Vay рәхмәт. Рәүф абый, ручка аласың да Аю дус, гармунчы дус. Наилә парам, язышыр. Аю. Фәрит, аның буе җитәр микән? Җитәр, җитәр. Утырыгыз, утырыгыз. Утырыгыз алып кил әле, Галим. Тарт. Гармунчы дус Рәүф абый димәс менә да. Гармунчы дус. Я алай итеп озак дип аламайм инде. Шарипов дип кенә язам да. Шарипов Рәүф дип яза ту. Гармуны бар, гармундай. Менә монысы үзбәк көе ди. Аның менә монысы мөселман көе ди. Рәүф дин, әтә ырылар күп ул. Башкорт Файзулла. Не, туктатып булмайды инде шулай. Ай, молодец, бишле. Рәүф абый. Менә булды. Кадерле гармунчы дуслар. Хәлләр ничек? Әйбәт, әйбәт. Охшамаса сразу әйтегез, сразу кайтып китәбез. Охшаймы, Рәүф абый? Юк, юк, кайталым. Моны хәзер өстәл ташлап кем кайтып китәйем. Ярар, алай булгач, дальше барабыз инде. Менә мин сөйләп тагы сүз бирәсем килә. Олылардан олы инде ул гармунчы, дус дип әйтәбез. Хамзин Наил абыйга, Хәмит улына. Озак еллар ул Гафуридә, ленинизмда менә Габдулла абый белән инженер булып эшләгәннәр бит инде, шуннан Себер якларында эшләде. Ну, мин бәләкәй чактан беләм аның уйнаганнарын. Минем уш китә торган иде, аның биш рәтле баяны бар иде. Бар идеме да, не абый? Шуңар ис китереп уйнайдыр ул. Мин аны шул күреп тә үскәнмен инде, шуңар да аларның да неге тигәндер дип уйлыйм, шул гармунчы булганга. Җиле тойган. Теләйдер инде, шулай, шулай, шулар кебек уйнарга дип. Менә Наил абый, сиңа зур рәхмәт. Мин былтыр барып кергәндә икенче, өченче булып сиңа барып кердем. Наил абый авырыбрак торадыр, мин Ишембай ягына үтеп барам, попутно эшләргә тырышасың. Наил абый, кереп чыгаеммы сиңа? Күренеп тора, кеше авырып тора. Ну, гармунын балконнан тартып чыгарып, миңа 3-4 көй матур көйләрне уйнап, күңелемне күтәреп кайтарып җибәрде. Юк дип кайтарып җибәрде. Рәхмәт, Наил абый, сиңа. Кеше алдында әйтәм менә. Оптимист кешесең. Шуның өчен сиңа сүз бирәйм әле, әйдә сөйләп кит әле. Утырып сөйлә, Наил абый, утырып сөйлә, басма. Басын. Юк, утырып сөйлә. Ярар, утырып сөйләсәм дә ярай. Нәрсә дип әйтәйем? Менә мин әллә ничә мәртәбә Фәрит чакырды инде ул, теге тазалык бик шәп тәмамлагач, килеп булмаган иде. Менә Аллага шөкер, менә бу юлысы килеп чыктым әле. Рәхмәт, рәхмәт. Нәрсә дип әйтәйем инде? Безнең дәвердә, конечно, гармонистлар байтак кына ул теге самоучка бит инде өйрәткән кеше булмады. Ну, Габдулла ни Гомеров Әхмәт абый, конечно, мине натаскивать итте инде ул. Бик бик әйбәт гармонист. Ничек дип әйтәйем инде? Ну, теге безнең институтта укыганда Зәки Салимович декан бар иде бит инде, Хәмитов. Ул әйтәдер, егетләр, механик ул, в Африке механик дип. Шуның сүзләре нигә килеп чыкты инде? Районда да эшләргә туры килде, колхозда да эшләргә туры килде. Шуннан язмышлар Себер якларына апарып чыгарды бит инде. Анда 32 ел эшләп ташыдым. Гомердә күрмәгән техниканы күреп, гел импортный техника бит анда. Хитачи, Като, Камацу, аларны да өйрәнеп алып, өйрәнеп алып, алар белән дә эшләргә туры килде. Аллага шөкер. Ана шул Зәки Сәләмовичның сүзе искә төшерә торган инде. Механик аны в Африке механик дип. Кайда булса да барыбер үзебезнең һөнәрне тап төшермәенчә эшләргә тырыштык инде. Тагы нәрсә әйтергә инде. Менә бик матур оештырылган бу мероприятие. Специально җыйсаң да болай җыеп булмый бит инде. Күптән күрмәгән кешеләрне күреп беттем менә. Кайберләрен танымыйм да, хотя бергә эшләгән вакытта эшләгән булсалар да. Нәрсә дип әйтим? Фәрит, туганкаем, рәхмәт. Монда оештырган өчен. Гармунчы дус каналына да моны аюга да берәр сүз әйтәсеңме? Азак әйтерсең, ярар, бу янына барып язабыз бит әле. Ярар. Әйдә, Наил абый, бер матур гына көеңне уйнап җибәр инде. Гармунда, гармунчы дус, Хәмзи Наил абый. Камыт кыса шул. Зур рәхмәт, Наилә, зур рәхмәт. Наилә, синдә моң бар. Наилә, зур рәхмәт. Болай нормально болай. Гармунчы дус каналының гармунчы дусты Хәмзин Наил абый Хәмит улы. Гурла улы Ишембайда тора. Наил абый, әйдә тегендә автографны калдыр инде. Хәзер. Анда хәер, фломастер диләр. Менә ике төсле булсын, кызыл белән яз. Малаховка бер женщина выступает, юмористка. Тегенә комплимент әйтәләр дә. Я не, что сделанные. У меня батарейки мощные. Ох, Хорошо? У меня батарейки мощные. Нәрсә языйм? Котлыйм дин, нәмә дип язсаң да була. Истәлек калсын, числосын да куйсаң була. 1 февраль бүген. Менә гармунчы дус каналының туган көне 21 январь. 02. 25 ел булып китте. Зур рәхмәт, Наил абый. Гармунчы дус. Наил абый, Хамзин. Кадерле дуслар, гармунчылар, ашап утырабыз, молодцы, зур рәхмәт килгәнегез өчен. Менә сүзне мин Аны Сәгыйть абый димәймен, ничектер, Сәгыйть Касимович дип йөри. Ул районда бик известный кеше бит инде. Аны әйтсә сразу беләләрдер. И уважаемый. И уважаемый. Короче, сүзне Сәгыйть Касимовичка бирәбез. Гармунчы дус каналының гармунчы дусты аңа без барып җитмәдек төшерергә. Мин яшь кеше бит әле. Яра, син яшь булгач. Үзең ничек теләйсең? Бу гармунчы дусның ни киче булгач, мин Әнгам Атнабаевның Гармунчы дус дигән бер шигырен башлыйм. Гармунчы дус, бер сыздырып җибәр, без яраткан дәртле көйләрне. Эч пошырып иртә йоклаганнар, уят әле кызлы өйләрне, уйнат әле безнең көйләрне. Эт без яшьлектә шулай гармун тартып, эт өрдереп йөрдек көн буе, төн буе. Эт өрдердек, кеше көлдермәдек. Сабан сөрдек озын көн буе. Урамнарның уртасыннан атла, кемнәр йөргәннәрен белсеннәр. Бер яшьлектә, бер картлыкта диләр. Карт дисәләр, пускай дисеннәр. Без сиксәнгә әле җитмәгәнбез. 70 яшь ул бер дә карт түгел. Гармун йөрәкләрнең янар утлары бар. Гармуннарның тартыр хутлары бар. Көрәкләрен өзеп тарт, дустым. Тагын нәрсә әле аның? 70 яшь ул нишләп карт булсын? Ай, рәхмәт, Сәгать Касимович. Бик матур сүзләр ул. Антыла. Шуның өчен Зыян юк, зыян юк, Сәгать Касимович, зыян юк. Минем Абдулла агайның определениесе буенча 3-4 сәгать көнне уйнамасаң, син гармунчы түгелсең ди. Мин шуның өчен сразу әйтәм, мин гармунчы түгел. Ну, кое-что могу, может, изобразить итәрмен. Ну, почти уйный белмим мин. Өйрән, көндә тот. Шулай итәрмен дә бит. Гармунчы дус, Сәгыйть абый Касимов. Сәгыйть Касимович. Ох, пинсак мешает бит әле. Сөйләп ал үзеңчә. Гармунчы дус, Сәгыйть Касимович. Уйнай. Җырлый. Бөкетәм килерсең әле дип, Тылсымлы мөхәббәт хакына Хыялына очамын ашкынып, Күкләренең җиденче катына. Көтәмен өзелеп, тилмереп, Сагындым кулларың җылысына. Килер икән, кил инде мәңгегә, Хәтерләп сөюнең олысын. Гел көтәм, килерсең әле дип, Җилләргә, давылга карамый. Язмышлар бәйләнсен, яз килсен, Сөюне рәнҗетү ярамый. Көтәмен өзелеп, тилмереп, Сагындым кулларың җылысын. Килер икән, кил инде мәңгегә. Хәтер кадерләп сөюнең олысын. Ой, рәхмәт, Сәгать Касимович, рәхмәт. Әле бу беренче генә җырлары Сәгать Касимовичның. Беренче генә җыры. Хәзерге бит инде без теге элек заманда, советское время, без бит инде чуть ли көнне өч собрание була торган иде. Шул хәтле общение күп була торган иде. Бер-беребезне хәзер мондый общениелар бик сирәк. Сагынып очрашабыз. Сиңа, Фәрит, зур рәхмәт, калганнарыгызга тоже. Нигә мона килеп очрашу үзе бер гомер. Давайте, да здравствует гармунчы дус. Безгә шулай матур итеп яшик, очрашып. Рәхмәт, рәхмәт Сәгать Кәшимович. Сез менә монда барып киләбез инде, гармунчы дус Аю дус Аюханов янына. Тагы киләм дип әйтергә тиешсез бит инде бу. Яшел белән язган, кайсысы белән барса да. Под, под, иң башта подпись, әй. Хоть как, Сәгать Касымович. Сезгә исемеңне главный язып калдыр. Ишбулдин Булатов. Булатов. А то исемне дә куям инде. Сәгыйть, о. Булды. Датасын да куй. Датасы нигә кирәк соң? Монда язылган да. Встречага тагы киләм дигән сүз була бу. Шулаймы? Әйе. Зур рәхмәт, Сәгать Касимович. Шулай. Гармунчы дуслар, эчеп куйдыгызмы, ашап куйдыгызмы? Ашап эчеп утырабыз. Ашап эчеп утырабыз. Исәнлек аркасында. Сүзне без гармунчы дусның дусы официальный уже гармунчы дус каналында язылган Иделәр ягыннан. Рәвис абый Харисовка бирәбез. Исмәгъзамович. Хәниф тә булса әле. Син олырак бит, Хәниф бит әле. Әтә яшәмәгән булган син туганда. Әзер берәр репетиция ясармын. Ярар, ясарсың безгә, ярар инде. Әйдә, сөйлә башта, шуннан ясарбыз. Монда нәрсә әйтергә инде? Гармунчы дусның бер еллык Гармунчы дус каналының бер еллык нигенә җыелдык булды бит инде. Юбилеена. Юбилеена, иә. Шуны оештырганнарга рәхмәт, баша җибәрделәр, конечно. Софьяны да гармунчы дус булмады. Аңарчымы или? Бурла авылыннан башлап җибәрдек. Бурла авылыннан башланды. Менә Габдулла 21 январьда башладык. Габдулла абыйлардан башладык. Бөтен эшкә гаеп Абдулла абыйда. Ярар, ну, ничек кенә булса да, рәхмәт әйтәсе килә. Фәрит Хусаинович. Ау. Матур итеп оештырганга менә шу очрашу кайда оешсаң да, Бурлыдамы, Татар Саскүлендәме, или монда Красноусольскийдамы, Татар Саскүленә димәгез, минем туган авыл ул, Татар Саскүле авылы. Шуның өчен менә истәлекле очрашу менә бу, истәлекле очрашу. Җырлайлар, уйныйлар, Сәет Касымов шигырен дә сөйли бирә, һәр мин дә бер шигырь сөйләп алайым әле. Шулай ит әле, давай, Рәвис абый. Теге төшермә дидеңме? Төшергән вакытлар күп булды. Шул вакытта язылган бер шигырь. Теге вакыт әзрәк сөйли башлаган идем, ялгышып үттем. Элек бит инде хәтерләсәгез, дүшәмбе көнне городта день приема стеклопосуды. Әйе, шул төшергәндә җыелып киткән стеклопосудалар турында. Һәр дүшәмбе Рәйфә шалдыр-шолдыр, чатыр-чотыр килеп, сумкасына шешә тутыра. Шешәдән дә яманрак тавыш белән мине әрләй, сүгә котыра. Пыран-заран килә авторитет, заслужен исән фәлән төгәннәр. Төкердем мин синең председателеңә, ди, ана күрәсеңме, ничек яши башка бүтәннәр. Өйләре дә икешәр-өчәр катлы, миллионнары ята банкта, ә үзләре кунакка Тойотада йөри, УАЗиклары чаба йомышка, ди. Ә безнеке, ди, ә безнеке 17 яшьлек семеркабыз бар ул вакытта. Шул тормышмы, Рәфис, тфу, кит инде, ди. Персәй колхозы булып, Персәй колхозының хатыны була торып, шиша сатып гомер ит инде, ди. Бер атна үткәч, Рифә тагын шулай телен ычкындырып иреккә шалдыр-шолдыр, чатыр-чотыр килеп, шишаларын тутыра, сумкасына шиша тутыра. Бер атнага ике буханка икмәк тә эчә алмаган ир ул ирмени инде дип. Ул вакытта әллә аракының хакы күтәрелә, бутылка әпәйнең хакы күтәрелгән, әллә шишаларның хакы төшкән вакыт булды. Ике буханка әпәйгә тә җыелмаган, шун смыслы инде ул. Хорошо. Серьез. Серьез. Серьезно. Хәзер итоговый сүз әйтәбез. Мин гармунда соңрайтып уйнап йырлармын пока подпись. Яра, яра, Ярыймы? давай, давай, давай. Репетиция кебек ясап. Әйтә сүзләрен әйттем инде. Молодец, Рәмис абый, бишле сиңа. Егетләр, барыгызга да. Барыгызга да рәхмәт. Тагын ничә кайчан җыелышабыз, анда датасын телефоннан сөйләшербез. Шуның өчен минем әйтәсе килә, главный сүз, егетләр. Бер елы түгел, биш елына да, ун елына җыелышканда да егетләрне югалтмаек, шушы составта җыелышырга язсын. Күбрәк булсын еще дә. Күбрәк булсын, өстәлеп торсыннар, югалтулар булмасын. Главный шул. Наил абый, шуның өчен тагын килергә язсын. Ярыймы, Габдулла Шафикович? Я не против. Рәүф абый ул тагын 20 ел килер әле ул. Амин шулай булсын. Бир бишле кил Ярыла. Сөйсәң, язлар булып сөйсәң, йөрәгеңдә бәхет күренер. Язгы кояш көткән мәхәббәтем, гөлләр булып нурга үрелер. Язгы кояш көткән мәхәббәтем, гөлләр булып нурга үрелер. Язмышымны сиңа бүләк итәм, Гомер язым булса, соңлама. Үзеңә бүләк, үзеңә бүләк, Башка бүләк миңа саялама. Үзеңә бүләк, үзеңә бүләк, Башка бүләк миңа саялама. Башка бүләк миңа саялама. Вот молодец. Бурловыйларыннан УАЗик белән артта төшкән кешеләр әле. Кемгә ыргытамыни? Ни бакчага таш ыргыта? Димә тик кенә торды, миңа өйрәтмә мине. Шуннан Дөбер шатыр. кая киттең? Кайсы тирәдә ул? Анда караган син артта артта Сәсләрем бар бак буласың. Кайсы тирә? Кайсы тирәдә ул? Язы белә ул әйтсә. Вывеска. Хәлим кая ул? Дәрсгә китте. Ha, ярак тора чак кына сөйләшеп тора. Говори. Рәүф абый салган. Салалар Рәүф беренче салган. Ну, синең утырышың матур инде. Бүген сыгылып Ул теге баганага утырткан кебек нормально. Габдулла абый алай итәлмәде. Абдулла абый Хәзер кидерә ул сине бөтен. Не кидерә Ай. Сүз Рафис абыйга. Онытты бит мин. Еракларга киттең, безне моңсу иттең. Ничә еллар синсез интектем. Шул кадәрле көткән, кайтып җиткәч, бәхилләшмәй балам, ник киттең? Юк, давай җырлагыз да бүтәннәр булмай. Молодец. Сүз белән. Озак булды гомергә. Тукта, яңадан башла инде не. Яра яна яңадан башлап оныта бит хәзер. Онытма. Берләп бетерәсеңгә ташыйсың сине. Колхозда эшләгәндә шулай булды. Яңаданмы? Колхозда эшләде дисеңме? Әгәр дә онытсаң әйбәт. Исмәй менә араканы. Яшерен батырын түгел, хатын-кызга күңелем йомшак булды гомергә. Шуның аркасында Туры килде. бер вакытны Туры килде. йөрергә туры килде, әзрәк эшсез йөрергә. Эшсез йөрергә. Рәфис күп йөри дип мине мактаулардан, бүләкләрдән мәхрүм иттеләр. Йөрмәүчеләр йөргән, имеш, яхшы юлдан ипләп кенә читкә типтеләр. Эндәшмәсә дә сизеп, тоеп тордым Рәйфәнең дә кырын карашын. Уңга Бер китә чакта. гадәткә кергәч, кая барасың? Уңга китә чакта, Уңга китәсең, ялгышып, Сулакайга киттем, гадәтеңә кергәч кая барасың? Барасың да, соңлабрак кайтасың да, как обычно. Тәүбә, Рәйфә, соңгы тапкыр дип әйтәсең дә, вәссәлам. Вәссәлам дә инде бер атнадан кабатлана шул ук мәсьәлә. Тормыш. Тормыш бит ул. Син ничек белеп торасың, ә? Эшник бит ул. Хәзер. Әйттем әнә. Торып тор, зиһенне югалтмак өчен. Зиһен. Хәзер. Сүзнең дөресен әйтергә кирәк, хатын-кыз дип чәчләрем бетте, коелып, агарып, ләкин һаман, а? Чәчләр, тешләр бетте коелып. Тешләр нормально ул. Син сөйләмә. Не, үзеннәр хис итә. Син Хәсәнович, Әле һаман матур итеп көлә-көлә япь-яшь кызлар үтсә, хәзер инде ирләр торып калган, только артка гына карап әйләнеп, все бетте. Әле кай барып Әйдә, Рафис абый, язып җибәр әле гармунчы Язабыз. дуслар, менә да. Менә. Укырлык булсын. Харисов Рафис. Исмагзамович. Укырлык Харисов. Котлыйм дип яз. Котлы булсын юбилей. Яра бәләкәй. Булдымы? Булды, рәхмәт. Подпись та куйыйммы? Подпись куй обязательно. Автографны. Обязательно. Рахимовның президентның подписе кебек булды бу. А, рәхмәт.